Сәлем кызлар, сәлем малайлар. Безне сагынғансыздыр инде, без бит дуслар. Опа, әйтәле, синең дусларың күпме? Исәнмесез, дуслар? Аңладым мин сине, ябалак малай. Димәк, син яраткан журналыбыз Салават күперенең яңа санын укыгансың. Яңа Салават күпере дуслар турында. Ул Татарстан Республикасында яшәүче 7 милләткә багышланган. Дусларым, бик беләсегез килсә, безнең республикада 173 милләт вәкиле бер-берсе белән бик дус һәм тату яши. Алар бергәләп эшлиләр, милли бәйрәмнәр үткәрәләр, күңелле итеп ялда итә беләләр. Менә шушы кыска малай безнең ярдәмчеләребез булыр. Аларга төрле милләт киеме кигертергә була. Шушы QR-код ярдәмендә татар, рус, башкорт, чуаш, марый, мордва һәм удмурт халыкларының әкиятләрен дә тыңларсыз. Карга ни өчен исемен әйтеп бетерми? Башкорт халык әкияте. Бердән бер көнне карга күке белән очрашкан. Мин иң беренче итеп наклейкаларны күләгәләр өстенә ябыштырачакмын. Чөнки анда минем яраткан бәлешем бар бит. Әйе, татар халкының милли ризыгы бит ул бәлеш. Шуңа бик тәмле инде ул. Киемнәребез дә ничек зауык белән тегелгән бит. Рус халкына кыдай искитмәле. Журнал битләре буенча сәяхәт иткәндә, башка милләтләрнең дә ризыклары белән танышырга була. Шулай ук яңа сүзләр белән дә танышырсыз. Чуашларда баш киеме хушбу, күлмәк, капы икән бит. Тагын мин бик яратып удмурт халык әкиятләренең төп герое Лапша Пидун, ягъни Шоян Федорны бик шәп иттереп буяп куйдым әле. Удмурт халкының киемнәре бик үзенчәлекле икән. Ябалак малай, әмнә бу агачлар артында нинди җәнлекләр яшеренгән икән? Уйлап карадыңмы әле? Күптән беләм инде мин аны. Просто әйтмим. Кызлар, малайлар үзләре уйласын әле. Шул арада курчакларына моры киемендә кигертеп уйнап алырлар. Алайса, син инде аюга бол котларына очрамыйча бал янына барып җитәргә дә ярдәм иткәнсеңдер. Бер сүзсез. Опа, мин бит башкаларга ярдәм итәргә, булышырга яратам. Бу бит минем хобби дияргә була. Дустым, әллә инде әзмәс мактана да башладың. Ярар синең кебек акыллы кышларга килешә ул. Әле синең эшләрең хайран. Нәниләрне әниләре янына ябыштырып куй һәм һәр җәнлекне яраткан ризыгы белән сыйла. Опа, нәп Тукай әйткәнчә була инде. Кәҗә аңа рәхмәт әйтә, сакалын селкетә. Шул арада мордва киеме белән дә танышып алдым. Халык киемнәре берсеннән-берсе матур шул инде. Әйе, ябалак малай. Безнең киемнәребез дә, гадәтләребез дә, уй-хыялларыбыз да бик матур. Чөнки безнең Татарстаныбыз иң күркәм республика бит ул. Опа, ярый әле Салават күпере бар. Күпме кызыклы мәгълүмат тупланган анда. Дөрес әйтәсең, ябалак малай. Чынлап та, Салават күпере иң шәп журнал.